Хөрмәтле телевизор караучылар, инде бүгенге чыгарылышыбызны алга таба сезнең котлау хатларыгыздан килгән җырлы бүләк тапшыру белән дәвам итәбез. Зәңгәр экраннар каршына байлар сабасында гомер итүче Гәрәева Сәлимә Каюм кызын көтеп калабыз. Түбән Шытсу авылында дөньяга килгән байлар сабасында гомер итүче әниебез Гәрәева Сәлимә Каюм кызына 18 июнь көнне 80 яшь тула дип башлана безнең бу хатыбыз. Сугыш чоры баласы булган әниебез 7нче сыйныфны тәмамлагач, район үзәгендәге ашханәгә эшкә урнаша һәм шул ук елны аны Казан каласына пешекче һөнәрен үзләштерергә укырга җибәрәләр. Укып кайткач, шул ук ашханәдә 18 яшьлек кыз өлкән пешекче булып эшен дәвам итә. 1958 елның гыйнвар аенда тормышын Саба егете Наил Хәй улы белән бәйли. 4 бала алып кайталар. Ни кызганыч, олы уллары бүгенге көндә бакыйлыкта. Әтиебез белән тату, матур тормыш корып 59 ел иңгә иңне куеп яшәделәр. Әтиебез 2016 елда вафат булды. 1960 елда әниебез балалар яслы бакчасына өлкән пешекче булып эшкә урнаша һәм лаеклы ялга чыкканча намус белән шунда хезмәт итә. Әниебезнең хезмәт стажы 44 ел. Бүгенге көндә әниебез 2 кызына, улына бәхетле әни, 6 оныкка хөрмәтле әби, 4 оныкчыкка яраткан дәү әби булып, улы Рамил килене Мәдинә янәшәсендә гомер итә. Без кадерле әти-әниебезгә бу дөньяга килгәнебез өчен, бөтен көчләрен биреп безне үстергәннәре, белем биргәннәре, алдагы тормыш юлларына бастырганнары өчен бик рәхмәтле. Хәзерге көндә үзебез дәү әниләр булсак та, әниебез өчен без һаман да бала. Кадерле әниебезне бер дә онытмыйча, телефон аша хәлен көн сайын белеп торабыз. Бәйрәмнәргә кайтып, хәлләрен белеп киләбез. Ул безне тәмле татлы ризыклары белән каршы ала. Аның бәйләгән оек башлары, бәләйләре һәрберебезне җылытып тора. Матур гөлләренә кызыгып карыйбыз да, әниебезгә карап сокланабыз да, горурланабыз да. Бер дә уфтанмадың, тормышның әчесен, төчесен дә татып яшәдең. Кадерле әниебез, җимешебез. Сау-сәламәт бул, Ходай биргән гомерләрне иман байлыгы белән, балаларыңның, оныкларыңның рәхәтен күреп яшә. Безне сөендереп, тормышыбызга нур өстәп яшәсәң иде әле. Без сиңа рәхмәтле әниебез, гел шулай ачык йөзле, кунакчыл бул, бер дә картаярга ашыкма. Син безгә әле бик кирәк. Әй картлык, көтмәгәндә килдең син. Минем яшемне кайдан белдең син? Картлык көчләмә, үзем барырмын. Куалап йөрсәң, бик тиз арармын. Хөрмәтле әниебез, сине 80 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән тәбриклибез. Сиңа саулык, сәламәтлек, озын гомер бирсен Раббым. Насыйп итсен имин елларына. Син булганга әни дөнья матур. Бирешмәсин кайгы сагышка. Киләчәгең тагы да матур булсын һәм күмелсен бәхет, шатлыкка. Җан рәхәте бирсен сиңа Ходай, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар бергә гомер итәргә. Иң изге теләкләр белән балаларың, киленең, кияүең, онык-оныкчыкларың дип тәмамлана әлеге котлау хатым. Хөрмәтле Сәлимә апа, чын күңелдән сезне зур, олуг 80 яшьлек юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Балаларыгыз өчен, иң кадерле якын кешеләрегез өчен алга табада матур тормышта иң кадерле, газиз зат булып яшәвегезне теләп калабыз. Иң мөһиме, Аллаһы Тәгалә сезгә саулык, сәламәтлек бүләк итсен. Ә хәзер иң матур җырны кабул итеп алыгыз. Уйланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Эзип шатландың да син, эзип сагышландың, бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Эзип шатландың да син, эзип сагышландың, бөтен гомереңне әни син безгә багышладың.
Сүйкиясыңдыр инде сен, Иянасыңдыр инде. Түннәріңдә бізне уйлап, Уянасыңдыр инде. Сен йылдызларның яктысы, Гөлләрнең хуш ислесе. Әйбәтәниләр күмелә ул, Юк шул синең төслесе. Син йылдызларның яктысы, Гөлләрнең хуш ислесе. Әйбәтәниләр күмелә ул, Юк шул синең төслесе. Безгә сиздермичә генә елап аласың инде. Киткән саен безгә бәхет юрап каласың инде. Аз инде аз әни сиңа рәхмәтләр әйтүгенә. Син бит әнә безнең өчен бер генә берәү генә. Бездип шатландың син, бездип сагышландың. Бөтен гомереңне әни, син безгә багышладың. Аз инде аз әни сиңа рәхмәтләр әйтүгенә. Син бит безнең өчен бер генә берәү генә. Син бит әнәй безнең өчен бер генә берәү генә. Син бит әнәй безнең өчен бер генә берәү генә. Чираттагы иң матур теләкләрне, җылы тәбрикләүләрне кабул итеп алу өчен зәңгәр экраннар каршына без Кызылмиша авылында гомер итүче Мәрданов Фидаил Мирзагалләм улын көтеп калабыз. Кызылмиша авылында яшәүче Мәрданов Фидаил Мирзагалләм улын 80 яшьлек юбилее белән котлыйбыз дип башлана безнең котлау хатыбыз. Кадерле әтиебез, кадерле бабаебыз. Син ихлас күңелебездән юбилеең белән тәбрик итәбез. Сиңа алдагы тормышыңда нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, хәүф-хәтәрсез имин тормыш телибез. Гомер елларыңны муллыкта, шатлыкта, күңел тынычлыгы белән яшәп үткәр. Һәр вакыт йортыбызның күрке булып, безне куандырып яшәвеңне телибез. Сәламәтлек ташламасын сине. Һәрбер көнең үтсен шатлыкта. Яшәү яме, дөнья иминлеге, юлдаш булсын сиңа картлыкта. Безнең өчен күпме тырыштың син, уйландың син гомер эчендә. Онытмабыз һич бер вакыт, рәхмәт сиңа барысы өчендә. Маңгаеңда сырлар, үткән еллар, борчуларың изе ак чәчең. Балаларың, оныкларың рәхмәт әйтә, котлы булсын гомер бәйрәмең. Тагын әле бик күп еллар бергә-бергә яшик шулай, әти, бабай дию бәхетеннән аермасын безне Ходай. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, туган көнең белән котлыйбыз. Шатлык белән узак еллар яшәвеңне синең телибез. Сиңа теләк, саулык, озын гомер, шәхси бәхет, дөнья рәхәте. Балаларың тырышлыгы, инсафлыгы, яхшы гамәл, Ходай рәхмәте. Кадерле әтиебез, кадерле бабаебыз. Гомер елларың тыныч имин булсын. Син безнең саклаучыбыз да,
яклаучыбыздан, тормышыбызның ямедән, бәхетле һәм кадерле кеше булып, безгә терәк һәм кирәк булып, тынычлыкта, муллыкта яшәргә Ходай насыйп итсен. Син безнең өчен тормыш яме, ярдәмчебез, киңәшчебез. Шушы күркәм сыйфатларыңа тугры булып калуыңны, балаларыңның игелеген күреп, онык-онык чуклар сөеп, аларга куанып, тынычлыкта бәхетле гомер кичерүеңне теләп калабыз. Кадерле әтиебез һәм кадерле бабаебыз. Оныкларың инде үсеп җитте, сизелмәде гомер узганы. Тормыш кичкән башкаеңны агарттылар еллар тузаны. Горурланабыз синең белән, сокланабыз сиңа кечкенәдән. Гомер буе без көч алып яшибез, синең биргән хәер дугаңнан. Иң изге теләкләр белән кызларың Венера, Зинфира, оныгың Олеся белән кияүең Артур, оныкларың Мария, Фаил, Мәликә, оныкчыкларың Диана һәм Руслан. Хөрмәтле Марданов Фидаил Мирзагаллям улы, 80 яшьлек олуг юбилейларыгыз мөбарәк булсын. Саулык, сәламәтлек белән якыннарыгыз янында тагы да матур гомер кичерергә сезгә Ходай насыйп итсен. Бәхетле булыгыз һәм матур яшәгез. Алдагы җыр бары тик сезнең өчен яңгырый. Әткәйле йорт. Әткәйле йорт, атлы йорт, төзек ипле маллы йорт. Әткәйле йорт, кунакчыл йорт, бишекле йорт, балалы йорт. Әткәйле йорт, җанлы йорт, uşağında sönmez ут. Арбалы йорт, çalgılı yurt, bu yurttan hiç gitmez kut. Gırıp gadetini saklağın, nigizli yurt, nurlu yurt, balalı yurt, kuraylı yurt, taryanımınla şerli yurt. Gırıp gadetini saklağın, nigizli yurt, nurlu yurt, balalı yurt, kuraylı yurt, taryanımınla şerli yurt. Tutsan karşı algan, tabanlı yurt, tuğançılı yurt, Fatihasın birip kalan, Bismillahlı aziz yurt. Urf'a yakın saklanan, nigizli yurt, nurlu yurt, balalı yurt, kuraylı yurt, talyanımınlı şerli yurt. Urf'a yakın saklanan, nigizli yurt, nurlu yurt, balalı yurt, kuraylı yurt, talyanımınlı şerli yurt. Balalı yurt, kuraylı yurt, talyanımınlı şerli yurt.
Hörmәтле райондашлар, сезне чын күңелебездән якынлашып килүче милли бәйрәмебез Сабан туе белән тәбрик итәбез. Сабан туйлары һәммәгезгә дә куанычлар гына алып килсен. Сәламәтлегегез нык, гаиләләрегез имин, табыннарыгыз мул, көннәрегез аяз булсын. Тәбриклибез сезне чын күңелдән. Котлы булсын Сабан туйлары, кайгы-хәсрәт читләп үтсен, шаулап торсын иген кырлары. Басуларда күкрәп игеннәр үссен, йортларыбызда балаларның шат авазы яңгырап торсын, күкләребез аяз, илләребез тыныч булсын. Һәр яңа көн шатлык алып килсен, яшәү яме булсын күңелдә, сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булсын сезгә гомергә. Ак бәхетләр сезгә юлдаш булсын, күтәренке булсын күңелегез, саулык, шатлык, куанычлар белән гөрләп үтсен бөтен гомерегез. Сабан туйлары мөбарәк булсын. Хөрмәтле райондашларыбыз һәм инде кайткан кунаклар, сезнең барыгызны да 16 июньдә Саба районы Сабан туенда көтеп калабыз. Бәйрәм белән сезне. Сабан туйларына килеп керсәм, нигә йөрәк ярсый шулай янасың? Көрәш майданына атылып чыгып, киләмени батыр каласың? Ян син йөрәк, без бит оныклары, батырлары булган халыкның. Без бит көрәшчеләр тукымыннан, шул тукымның дәвамнары инде лабаса. Ян син йөрәк, шакыр майданнарга, рухым сынмас, илләр чыдаса.
Җырлы бүләк тапшыруы шуның белән тәмам. Барыгызны да зур бәйрәм ураза гаете белән тәбрик итәбез. Илләребез тыныч, тормышларыбыз мул, кылган дугалар, тоткан уразалар кабул булсын. Һәм 16 июньдә үтәчәк милли бәйрәмебез район сабан туена да чакырып калабыз. Ул сәгать 10-да башлана. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Сау булыгыз!